Hayırlı kişi жаңалыклар чыгарылышын корыйсыз. Студияда Хисматуллина. Бүгінгі күннің төп темалары. Ашыгыш ярдәм күрсәтү хастаханәсендә йөрәккә уникаль операция ясадылар. Пациент белән Гүзәл Шихапова очрашты. Сак булыгыз, балалар. Мәктәпләрдә каникуллар башлану сәбәпле инспекторлар машина йөртүчеләрне игътибарлы булырга чакыра. Октябрьдә була дигән әриде, 3 көннән соң ноябрь. Новотроицк авыл җирлегендә юл булырмы? Хәбәрчебез сюжетында. Чаллыда Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты уза. Россия җыелма командасының составына кемнәр керде? Хәбәрчебез белеште. Чаллы хирурглар республикада яңа технологиялар кулланып, йөрәккә зур операция ясады. Әйтергә кирәк, Россиядә мондый операциялар бармак белән санарлык. Пациентны хастаханәгә авыр хәлдә алып килделәр. Операция вакытында хирурглар йөрәк һәм үпкә эшчәнлеген ясалма рәвештә тәэмин итте. Илдә һәр икенче ир-ат һәм һәр өченче хатын-кыз йөрәк авыруыннан интегә. Инфаркт миокарда исә авыруның авыр формасы. Операция ясаганда белгечләр нинди алым кулланган? Хирурглар белән Гүзәл Шихапова очрашты. Я лежал, все чувствовал, разговаривал, все это. Иван Васильевич операцияны дүшәмбе көнне ясадылар. Инде иртәгә ул өенә кайтачак. 68 яшьлек пенсионер яшәреп киткән кебек булдым ди. Хастаханәгә аны авыр хәлдә китерәләр. Когда я поступил, у меня жжение в груди было, все, задыхался весь. Сейчас прекрасно себя чувствую. Ни отдышки, ничего нет, все нормально. Хәзер операция хакында кулда булган кечкенә ярагына искә төшерә. Хирурглар пациентның тәнен дә ярмый, наркоз да кулланмый. Белгечләргә тиз арада пациентның кан тамырларын киңәйтергә кирәк була. Сужение было достаточно критическим, и пациент нуждался в экстренной операции. Мы поставили стенд в ствол левой коронарной артерии, расширили суженный участок и восстановили кровоток по сердцу, сердечной мышце. Авыр хәлдәге пациентка мондый катлаулы операцияны ясар өчен йөрәк һәм үпкәнең эшчәнлеген ясалма рәвештә тәэмин итәргә кирәк була. Табиблар беренче тапкыр ЭКМО аппаратын кулланырга карар кыла. Үпкә һәм йөрәк функциясын вакытлыча шул аппарат үти, ул канны кислород белән байыта. Замещаем функцию. Это моторная функция, гемодинамика сердечной замещается и замещается газообмен. В данном случае при необходимости замещает или полностью эту функцию, или частично. У данного больного во время оперативного лечения эти функции были протезированы и в дальнейшем плавно отключены. Мондый операцияләргә сорау елдан-ел арта. Инфаркт кичерүчеләрнең 3% хастаханәгә авыр хәлдә китерелә. Мондый очракта аларның 95% исән калмый. То есть у них крайне высокий риск летального исхода. Поэтому мы эту методику использовали у тяжелого пациента с плохой функцией сердца. И данный метод вспомогательного кровообращения позволил нам выиграть время, позволил нам стабилизировать пациента прямо в операционной. Операциядан соң авыру үзен яхшы хис итә, физик күнегүләр дә тыелмый. Мондый операцияларны Чаллы хирурглары киләчәктә дә ясарга әзер. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Көз җитү белән республика шифаханәләренә аш кайнату системасы авыруларына зарланучылар саны артты. Шул сәбәпле гастроэнтерологлар халыкка кайбер кагыйдәләрне искә төшерде. Сәламәт булыйм дисәң, нинди киңәшләргә колак салырга? Киләсе сюжетта. Гастроэнтерологлар өчен урак өсте башланды, палаталарда буш урыннар юк. Киткән пациентлар урынына шундук икенчеләре килә тора. Яз һәм көз айлары гастрит белән интегүчеләр өчен авыр чор. Аш кайнату органнары авырта башлый. Шуңа күрә сезон алмашынганда табиблар парда пешерелгән ризыклар кулланырга, яшелчәләр ашарга һәм спиртлы эчемлекләрдән баш тартырга киңәш итә. Конечно, нежелательно употреблять жирную пищу и жареную. Это сильнее всего влияет на желчный пузырь и поджелудочную железу. И стараться не кушать пищу, содержащую много консервантов, красителей, химических добавок. Это очень сильно повреждает слизистую желудка и кишечника. Республикада шикер авыру һәм симерү кебек чирләр күбрәк яшь буында очрый башлады. Бу табибларны борчуга салды. 7000-дән артык мәктәп баласы артык тән авырлыгы аркасында исәптә тора. Белгечләр моңа фастфуд куллану сәбәпче ди. Это яд, но дети любят. Нынешнее поколение, они любят эти вещи такие. Вот, ну, чушь не откажешь. Ведь с каким удовольствием ест. Мне нравится, что там соли много. Соли много. Что вкусно, то едим.
Как-то не хватает духу отказаться. Эзлеп әммә еш тукланырга бу киңәшне һәркем тыңларга тиеш. Мәктәп укучыларының күбесе тәнәфес вакытында кайнар ризык урынына хамыр ризыклары белән туклана. Бу исәнлек өчен зыянлы. Учатся школьники старших курсов долго достаточно, 7-8 уроков бывает. Если они все это время не кушают, не перекусывают, то, конечно, все эти дискинезии желчного пузыря и возникают, и обостряются, ухудшаются. Вот. И обязательно пищей перекусывать, кушать нормальной, да, а не пирожком и не гамбургером. Медицина хезмәткәрләре гастрит кайчакта сизелмәде, авыр формага әйләнгәч кенә авыртулар беленә башлый. Бу ашказанның җәрәхәтләнүенә китерергә мөмкин, язгы диагноз исә дәваланмый. Гүзәл Шихапова, Яңалыклар. Чаллыда иминет полисынан башка автомобиль йөртүчеләр саны артты. Бу хакта шәһәрдә узган тоннель операциясе нәтиҗәләре сөйли. Кичә кич 2 сәгать дәвамында патруль хезмәткәрләре барлык машиналарны да рәттән туктатты. Инспекторлар Муса Җәлил проспектының студенческая тукталышы янында торды. Кыска вакыт эчендә 50дән артык кагыйдә бузу очраклары теркәлде. Документларны, багажникны, балалар креслоларының барлыгын тикшерделәр. Аннан тыш машина йөртүчеләр алкоголь куллануга тесттә үтте. Бер ир арт спиртлы эчемлекләр кулланган килеш руль артына утырган булып чыкты. Икенче яшь егетне исә бөтенләй Комсомол районы полиция бүлегенә озатырга туры килде. Август аеннан бирле аның 10дән артык түләнмәгән штрафы җыелган. Инде киләсе атнага мәктәпләрдә көзге каникуллар башлана. Бу чорда 18 яшькәчә балалар катнашында юл һәлакәтләре күп теркәлә, инспекторлар. Иң куркыныч участоклар җәяүле юллары. ЮХИДИ хезмәткәрләр машина руле артында утыручыларга тизлекне киметергә сорый. Әтиәннәргә һәм балаларга да игътибарлы булу кирәк. Шулай ук инспекторлар киемнәргә яктырткыч элементлар беркетергә дә киңәш итә. Наступают ранние сумерки и длительный период темного времени суток. Наличие на одежде световозвращающих элементов дает возможность своевременно заметить людей, даже если участок дороги недостаточно освещен, и своевременно принять действия для остановки транспортного средства. Көзге каникуллар вакытында патруль хезмәтләре машиналарда балалар креслолары булуына игътибар итәчәк. Ел башыннан республика юлларында 11 бала һәлак булды. Шуларның 7-се җәяүле, 7-се автомобиль салонында вафат булган. 3 көн эчендә юлны ясап өлгермәячәкләр. Новотроицкий поселогында яшәүчеләр кайнар элемтә телефонына шулай дип шалтыратты. Үзәк урамында юлны октябрь аенда төзекләндерергә вәгъдә иткәннәр. Инде киләсе атнадан ноябрь җитә. Новотроицкида юлны ясарлармы? Бу сорауга җавапны безнең иҗат төркем эзләде. Бүген үзәк урамыннан хәрәкәт итеп була әле дип биредә яшәүчеләр бу көннәрдә генә Закир Хафизов берничә арба вакташ китергән. Ул аны үз акчасына сатып алган. Бер арба 3000 сумга төшә. Ел дәвамында унлап арба таш һәм ком китерергә кирәк. Алайса урамга махсус транспортта кирә алмый. Кирәген менә кругом әбиләр бабайлар яши. Кругом картлар яшьләр. Яшьләр, конечно, бар инде һәр яшьләр. Ну, күбенчә картлар инде. Ну, жол жоқ еді, жол жоқ. Мына жаңа ясап қойдым бұл жолларны. 5 КАМАЗ Шебенка атқытап қайттым. 3 КАМАЗ не алып қайттым енді мына. Бір кісіден бір ақшаты бір тиын сұрамайым. Нигездә җиңел машиналарны урам башында ук калдыралар. Көз һәм яз айларында бирегә транспорт кирә алмый. Если весна, то здесь невозможно заехать. Весна, осень, грязь, дорога нужна. Машинада түгел җәяү йөрергә дә кыен диләр. Төзекләндерү ясауларын 2 ел дәвамында сорыйлар. Президентка да хат язганнар, җавап килмәгән. Республиканың дәүләт хезмәтләре сайтына мөрәҗәгать иткәч, ремонт октябрьдә узачак дип белдергәннәр, әмма халыкның моңа ышанычы калмаган инде. Балаларны мәктәпкә менә паралар күршеләр җәяү апарып булырлык түгел, җәяү чыгырлык түгел яңгырлы көннәрне. Монда машина белән генә кирип, машина белән чыгып була яңгырлы көннәрне. Без Новотроицк авыл җирлеге җитәкчелеге белән сөйләштек. Авылда юлларны дөрестән дә тәртипкә китерәчәкләр. Подрядчылар юлларның туңганын көтә. Ремонт зур масштаблы булмаячак, чокырларны гына ямаячаклар. Үзәк урамына 55 мең сум бүленгән. Сельская, Жуков комплексы, Суровкада да юлларны тәртипкә китерәчәкләр. Акча үзара салым җыюдан килгән керем. Июньдә Новотроицк халкының яртысы үз теләге белән һәр кешедән 200 сум акча җыйган. Хәзер аны республика һәр 100 сумга 400 сум өстәп кайтарган. Авыл советында юлларны төзекләндерә башлагач, безнең иҗат төркемендә чакырырга вәгъдә иттеләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
29 октябрда шәһәрдә ауыл хуҗалыгы ярминкәләре узачак. Биредә ит, сөт, бал, яшелчә һәм җиләк җимешләр тәкъдим ителәчәк. Бу атнада ул Шамил Усманов проспектында оештырылачак. Сатучылар республиканың 26 районыннан, Актаныш, Сарман, Азнакай, Нырлаттан киләчәк. Фермерлар иртәнге 7дән үк эшли башлый. Оештыручылар машина йөртүчеләргә автомобильләрен теләсә кайда калдырмаска киңәш итә. Ноябрь башында ук су утачак синоптиклар, шуңа күрә өз киемен дә алдан кайгыртып кую хәерле. Чананы җәйдән әзерләргә кушалар халык мәкалендә дә. Арзан бәягә сыйфатлы туннарны каян сатып алырга? Хәбәрчебез ачыклады. Жылы, сыйфатлы, арзан мотор зима кибетендә сатып алучылар өчен зур ташламалар тәкъдим ителә. Шәшке мутон туннарның нинди генә юк. Иратлар өчен төрле модельләр бар. Барлык хайры туннар 25 мең сумнан кыйммәт түгел. Бер өс киеме сатып алучыга икенчесе бүләккә. В этом магазине я выбрала вот эту шубку, и куртку мне дали в подарок. Красивый магазин, большой ассортимент. На улице холодно стало, решила купить шубу новую. Зашла в магазин, здесь еще дают в подарок куртку, вторую вещь в подарок. Зима кибетенә гаилә белән килергә мөмкин. Җылы мех һәм хайры туннар һәр хатын-кызның да күңеленә хуш киләчәк. Ир-атларда битараф кала алмаячак. Балалар өчен сыйфатлы өс киемнәре сайлап була. Сатучылар һәр вакыт ярдәмгә әзер. Кибеттә 36дан алып 72гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. 20 ноябрьгә кадәр зур ташламалар каралган. Матур өс киемнәрен арзан бәядән сатып алырга ашыгыгыз. Зима кибете Палитр сәүдә үзәгенең 3нче хатында урнашкан. Шәһәрдәшләр дөнья чемпионатында катнашамы. Чаллыда бүген Билбау көрәше буенча дөнья чемпионаты башланды. Бер ел элек Казанда бу спорт түре буенча форум узды. Чаллыда исә мондый зур масштаблы ярышлар үткәрелгәне юк иде. Бу сарайына дөньяның төрле почмагыннан 300дән артык көрәшче җыелды. Шулар арасында 4 шәһәрдәшебез дә бар. Чемпионатта исә 40 ил катнаша. Камилә Елисеева узган елгы дөнья чемпионаты җиңүчесе Алена Калугина кебек беренче ярышларны җиңде. Россия җыелма командасы да алдан уздырылган ярышларны сынатмады. Рамил Нуриманов исә 100 килограммнан артык авырлыктагы спортчылар арасында Түркмәнстанга җиңелде һәм чемпионаттан төшеп калды. В основном мы сейчас здесь более молодой состав. Это выставили как принимающий состав. 2 состава борются и неоднократные чемпионы мира, но в основном обновленная у нас команда. И мы радуемся тому, что у нас обновленные, меняются друг друга, идут молодые. Әлеге минутларда без сараенда ирекле стильдә ярышларның финал өлеше уза. Иртәгә спортчылар классик стильдә көрәшәчәк. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы яңалыгыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.